Гематинов урамның бер өлеше ябык, биредә бер атналык юлны ремонтлый башладылар. Юлчылар алдан әзерлек эшләрен башкарган. Юлны тигезли башлаганчы кырыйда ташлар урнаштырганнар, тукталыш өчен мәйданчык әзерләгәннәр. Һәр көнне сәгать 7-дән эшли башлыйбыз. Хезмәтебез җиңел түгел, ләкин без аны тырышып башкарабыз. Эшләр муниципаль юл фонды программасы буенча алып барыла. Козлов урамыннан кооператив урамына кадәр ремонтлана торган участокның озынлыгы 770 метр. Объектта 15 берәмлектән артык техника, 30-га якын кеше эшли. Работы начались в начале мая. Эшләр май башында башланды. Беренче этап Совет һәм Пушкин урамнары иде. Анда эшләрне тәмамладык. Нигездә бордюр ташлар урнаштырабыз, юлны тигезлибез, өске катламнарны әзерләү эшләрен башкарабыз. Соңгы этап Карл Маркс урамы борылышында. Ул безнең соңгы участок. За перекрестком Карла Маркса. Агымдагы елда Нурлат районында юлларны норматив хәлгә китерү дәвам итә. Моның өчен 620 миллион сумнан артык акча каралган. Ул юл эшләре программасы буенча башкарылачак.